Мында көндәшләр дә, җанатарлар да юк. Шулай да футболчылар өчен бүген гадәти булмаган көн. Беренче ачык күнегүдә аларның һәр хәрәкәтен дистәләгән камера төшерә. Чирәмгә сиптерелгән су өстендә шөгыльләнүче футболчылар өчен файдага гына. Спортчылар җәйге яллардан соң аяк-кулларны яздырудан тыш бер-берсенә ияләшә аңлашалар да. Сезон арасында коллективка 8 яңа уенчы килде. Шуларның берсе Гана спортчысы Джоэль Фамае. Моңа кадәр Оренбург клубында уйнаган. Ул иң оста һөҗүмчеләрнең берсе. Казанга килгәч татарчада өйрәнә башлаган. Рубинна янна уенчы беренче көне ашлана торган топ уш әйбе. Түбәтәй дә бик килешеп тора үзенә. Инде уен алдыннан милли-ризык чәк-чәк белән чәйсәң, кәеф күтәрелеп китә, хәтта җырлыйсы килә башлый ди. Иш, аты, җиде, сигез, рәхим итегез. Сезон алдыннан Рубин 4 контроль уены үткәрәчәк. 20 июнь көнне Казанларның беренче көндәше Тольяттиның Акрона командасы була. Оннан соң Ярчалының КамАЗ, Самарның Крыльев һәм Уфа клублары белән күз сынашырга туры киләчәк. Уен нәтиҗәләренә карап төп состав туплана. Это же на поле надо доказывать. Начнется. Үз мөмкинлекләреңне уен кырында сынап карарга кирәк. Ярыш барышында барысы да күренер. Кем әйдәп баручы, кем төп составта, кем запаста һәм кем капитан икәне. Һәркем үз урынын табачак. Уен дәрәҗәсен төшермәскә кирәк ди баш тренер. Иң мөһиме монда җиңү яулап Премьер-лигага кабат әйләнеп кайту. За прошлом уже получается сезоне попала в Еврокубки. Рубин узган сезоннарда Европа кубогы өчен ярышкан коллектив. Быел да без шул дәрәҗәдә чыгыш ясый алыр идек. Һәркем үз бурычын аңлый. Тырышырга кирәк. Без үзебезне Премьер-лигадагы команда кебек хис итәбез. Футболда иң мөһиме үз капкаңны саклау, көндәшникенә үтеп керү. Быел Рубин өчен сезон аеручада катлаулы һәм үзенчәлекле булачак. Чөнки алар дәрәҗәсе ягыннан икенче урында булган милли футбол лигасында чыгыш ясый. Беренче рәсми уен 17 июльгә билгеләнгән. Көндәшләр жирәбәдән соң ачыкланырга тиеш. Ничек кенә булмасын, Рубин алдында бары тик җиңү максаты тора. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.